флагларын алып чыгарга. Туп-туры қарап күзге, қайда яшы йылдызлар? Мұнда һәр кім жеңуші? Ең олған һәм ең болған? Бұл мектеп сізге таныш? Көмеш қыңғыраулы сентябрем, ашып жейбе сірлер дүниясын. Біз бәхетлі йөрәк жырын, яшьлек жырын дүния тыңласын. Хәерле көн. Барыгызны да 1 сентябрь билим бәйрәме белән котлыйбыз. Шушы минутларда меңәрләгән укучы нәкъ безнең кебек үк мәктәпләргә килде. Йөзләр балкый, күзләрдә нур, йөрәкләрдә дәрт. Без туган мәктәбебезгә белем алу теләге белән аяк басабыз. Һәм һәр уку көнебез шулай якты, матур булсын иде дип телибез. 1 сентябрь белем көне генә түгел, туган көнде. Чөнки бу көнне яңа өметләр, яңа планнар, яңа омтылышлар туа. Бу өметләрнең аклануы, омтылышларга ия булуыбыз тик үзебездән генә тора. Республикабызның, илебезнең киләчәге безнең кулларда. Her
генә булмас. Авырлыклар очрар, киртәләр. Сез аларның барын җиңә алырсыз. Тыныч кына тусын иртәләр. Белем булса барын эшләп була. Һәр укучы моны дөресләр. Котлы булсын яңа уку елы. Котлы булсын тәүге дәресләр. Бәйрәмдә 1 сентябрь көнен зур түземсезлек белән көтеп алган нәни дусларыбыз, 1 сыйныфка укырга керүче балалар да катнаша. Әйдәгез 1 тапкыр мәктәп бусагасын атлап керүчеләрне алкышлап бирегә чакырыйк. 1 А сыйныф укучылары, бәйрәмебез турына рәхим итегез. Укытучылары Мусина Ания Хасид кызы, узын айтылган көн төркеме тәрбиячесе Гафурова Алсу Илгиз кызы. 1 Б сыйныф укучылары, бәйрәмебез турына рәхим итегез. Укытучылары Султанова Гөлназ Илшат кызы, узын айтылган көн төркеме тәрбиячесе Акбирова Гөлнара Йосыф кызы. Atlıyız tövde adımlar bilim iline. Məktəbkə uzatqan çaqda əbiyim qışıb şidi. Aldımqa bulurğa tırış, bəbkəşim buyruq dedi. Şəşəklər tutub qulğa, biz çıxdıq uzun yolğa. Hər kim bilə əlbəttə, biz varabız məktəbkə. Məktəb içində yurtımız, kumel sina aşkına. Bugün bütün il balası məktəblərə ağıla. Aşkınam məktəbimə aytırsın tuğan yurtum. Məktəbimə ildir sokmaq, qış olay nurlu olsun. Ülkən dostlar şayartalar, biz aşulanmıyız. Şəşəklər артынан dilər, görünmeyik bu yağız. İsəmə gimnaziya, isəmə, sində oqıysam kelib köpmə qızığa birdim. Xəyalım жыңға açtı, мен gimnazist bugün. Мен шаян, шук малай, шайра яратам. Ничекләр мәктәп җиһазын ватмаска дип бош ватам.